Каюм Насыри урамы bir көнгә зур тарихи мәйданчыкка әверелде. Гаиләләр монда нәсел агачларын тәкъдим итте. Балалар сабан туенда күңел ачты. Кунакларны милли ризык белән сыйладылар. Әйдәгез буыннарны саныйбыз, балалар. 1, 2, 3. Сибгатуллиннар гаиләсе 7нче буын туганы турында мәгълүмат эзләп тапкан. Җәмәгать эшлеклеләре, мөгаллимнәр, табиблары белән танылган нәсел бу. Балаларга, булачак оныкларыма, оныкчыкларыма барсына да төзелеп барсын дидем шәҗәр. Әдиникендә төзедем. 1 сентябрь көнне мәсәлән балалар бәйрәм итәр көнне, мәктәпкә киткән көнне мин аларга баллы торт пешерәм. Менә безнең шундый бик җылы гына үзенчәлекле традиция. Чөнки алар безнең кичкенә вакытта миңа безгә безнең гаиләдә әни торт пешерә иде. Шәҗәрә бәйрәме Иске Татар бистәсендә 3нче тапкыр үтте. Ул гаиләнең гореф-гадәтләрен торгызырга һәм сакларга булыша. Бүген кеше кызыксына башлады. Киләләр, омтылалар шуларга, бу үзенең бугыны бирергә. Чөнки бу мөһим. Үзенең бугыны биреп, кем булган синең әти-әниең, әби-бабаларың. Исхаковларның шәҗәрәсе 15нче гасырдан башлана. Хәзер алар 12 буынның истәлеген кадерләп саклый. 10 еллык эзләнүләрдән соң Рәшит Исхаков Казан ханлыгында яшәгән шәйхләрнең нәсел тамырында таба алган. Шәҗәрәләрендә байлар сабасы авылына нигез салучы турында да мәгълүмат бар. Мин шәҗәрәне бетермәсәм, мин ул тарихны бөтенсен бетермәсәм, язып чыгармасам, онуклар, балалар аны белә торган түгел. Миндә хәзер бөтен информация җыелды. Ну, эшлим әле. Фестивальдә балалар сабан туйда үтте. Шаян ТВ тамашачыларының яраткан дәү әнисе күчтәнәч тапшыруын алып баручы Әлфинур Хисамиева малай кызларга викторина оештырды. Ой, рәхмәт. Бу бәйрәмгә без әни белән, әти белән һәм минем гаилә белән килдек. Монда бик кызык, төрле мастер-класс бар, конкурслар уздыралар. Балаларга ватанпәрвәрлек тәрбиясе бирү максатыннан 1нче тапкыр махсус мәйданчыкта булдырганнар. Казан танк училищесы курсантлары кораллар һәм 2нче бөтен дөнья сугышына караган артефактлар тәкъдим итә. Алар турында мәгълүмат бирә. Алия Сабирова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.